Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең җиләктәй пешеп җиткән матур юбилеен зур Ширекле авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Айбулатова Гүзәл Рәшит кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Рәшит, сеңелләре Галия, Мәрьям үз гаиләләре белән кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кай арасын гомер узган. Никадәр шатлыгын да, югалтулы, кайгылы мизгелләрендә безнең язмышка тасма булып сузган. Бүген иң татлы балама, сөекле апабызга да 45 яшь инде. Кадерлебез авыл мәктәбен тәмамлап, Сингели шәһәренең педагогия училищесына укырга керде. 21 ел элек булачак тормыш иптәше, кадерле киявебез Расимны очратып, күрше Әхмәтле авылына кияүгә дә чыкты. Сөйүп һәм иркәләп алар батыр уллары Илнурны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә инде ул горурлыклары булып армия сафларында хәрби хезмәтен үти. Апабыз гаиләсенең иң гүзәл шәшкәләре, яраткан һәм яратылган тормыш иптәше дә, газиз әни дә булып яши ала. Заводта хезмәт итеп, ул хезмәттәшләренең дә абруй-хөрмәтен казанган шәхес. Синең сыман юбилейга ирешкән хатын-кызлар алтын сандыкта яшергән акыллылык, тәрбия, сабырлык, тырышлык, уңганлык ияләре. Безнең дә яраткан кешебез, кызым, апабыз алтын кеше. Хәтта аны алтын дигән салкын, кыйммәткә ия булган таш белән чагыштырасы да килми. Ул кояштай бик ягымлы, назлы күңелле, җылы. Ул һәрберебезгә карата вакытында, кирәкле сүзендә, юата алырлык киңәшен, үгет насихатын да таба. Сер сандыгыбыз, юатучыбыз, аңлаучыбыз, әниебез урынына калган иң яраткан кешебез ул безнең. Теләгебез бер сиңа. Бәхеттә, шатлыкта, гаилә иминлеге татып, бер-береңне яратып яшәсәгез иде. Без дә ешрак күрешеп, аралашып, бу бер көнлек дөньяның кадерләрен белик сөеклебез. Рәхмәт бар булганың өчен. Без сине бик яратабыз, газизыбыз. Кадерлебез, кытлы булсын матур юбилеең. Елмай бүген шушы бәйрәмдә. Сиңа диеп җыйдык изге теләк, үрдек аны күркәм бәйләмдә. Рәхмәт сиңа бу дөньяга туып булган өчен, безнең апабыз. Синнән дә юк кадерлерәк кеше. Син бердән бер диеп калабыз. Рәхмәт сиңа безнең газизыбыз, барча кылган изге эшеңә. Без телибез озын-озак гомер һәм бәхетләр булган гомереңә. Кызым һәм сөекле апакаем, игътибардан аермый бүген. Син яшисең безне карап әле, аяз булсын Раббым бар күгең. Юбилейлар елда кабатланмый, 45 була бер генә. Юллыйбыз без шуңа матур җырны, тыңла әле, кабул ит кенә. Хөрмәтле Гүзәл Рәшитовна, җиләктәй пешеп җиткән матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Күзләреңнән нурлар ташый, хыял уйларың акрынлап чын була башлый. Шатлык бичанда, якыннарың янда, һәр ел шулай кабатлана. Күңел кирлегеңне, япь-яшь күңелеңне, ясын иде шулай сакларга. Бүген синең туган көнең, бәхет саулык теләгем, яшь булсын йөрәгең, яныңда булсын димен, ачар күңел серен җан сөйгәне. Бүген синең туган көнең, тагын ниләр теләргә. Бүген синең көнең, бәхет
kadirli. Жылы hisler gül artırıp dursun kaderini.